Буада театраль яз деп исемленген фестиваль узды. Шарада районның халық һәм үзешчән театр коллективлары катнашты. Җиңүчеләрне бүләкләделәр. Фестивальнең йомгаклау кичәсеннән безнең репортаж. Игътибар үзәгендә театр коллективлары һәм аларның җитәкчеләре. Үз номинациясендә Ракова авылы труппасы да бүләкләнде. Ул авыл мәдәният йорты каршында әле быел гына оешкан. Шуңа да карамастан коллектив районда гына түгел, күрше төбәкләр буенча да гастрольләрдә йөри. В этом году создала при районном доме культуры. Быел авыл мәдәният йорты каршында драм театр оештырдык. Бүгенге комедия спектаклендә 18 кеше катнаша. Авылларда район буенча гастрольләрдә йөрибез. Көчле алкышлар астында сәхнәгә Кыят авылы театр түгәрәге җитәкчесе дә күтәрелде. Коллектив яшь булса да перспективалы. Бүген аларның иң яхшы рольләрен билгеләп биттеләр. Сегодняшний праздник, он очень эффективный. Бүгенге бәйрәмне гади дип әйтмәс идем, чөнки иң яхшы рольләр коллективлар лаеклы бүләкләнде. Алар арасында безнең булуыбыз да сөендерә. Авылда мәдәният үсә һәм чәчәк ата. Спектакльләрдә гаиләләр, механизаторлар, сыер саучылар һәм башкалар катнаша. Авылда яшәүче һәр кеше вакыт табып чараларга йөрергә тырыша. Чарада иң яхшы роль номинациясендә җиңүчеләрне дә бүләкләделәр. Алар арасында Янтуган авылыннан Мансур Мәхмүтов та бар. Бу сынны спектакльбез безнең менә диплом белән бүләкләндем мин бу спектакльдә. Әмир Камалиевның «Мың дияткәре» исемле әсәрендә мин Тәхәвәтдин ролен башкардым. Халык кашада дип уйлыйбыз, бик аты телефоннарга да килде, яздылар да ул турыда инде. Быел бу вакыйга туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган иде. Спектакльләрдә артистлар рус, татар һәм чуаш телләрендә чыгыш ясады. Нигездә мәне чыгарганда ук әлбәттә шушы төп буада яшәүче халыклар коллективлары катнашыр дип өметләнгән идек. Чынлап та бүгенге көндә безнең сәхнәдә татар, урыс, чуаш спектакльләре уйланыла һәм бүгенге көндә безнең бүләкләр этабына килеп җиттек. Әлбәттә бу фестиваль халкыбыз бик каты ярата һәм инде бик теләп катнашалар. Театраль яз фестивале буада 3нче тапкыр үткәрелә. Беренче елны катнашырга теләк белдереп 20 коллектив гариза биргән. Хәзер 2 елдан соң сәхнәдә 35 үзешчән театр коллективы чыгыш ясады. Безнең бүгенге көндә район масштабында гына үтә. Шуңа күрә район күләмендә оештырган, район мәдәният йорты оештырган фестиваль гына. Әлбәттә безнең планнар зурдан. 2нче елга инде без аны күрше районнарны, күрше төбәкләрне, Ульяновск каласыннан Гран-прига исә Яңа Чишкап авылының Нур театр коллективы ия булды. Бүген алар район мәдәният йорты сәхнәсендә 41нче елның Арбалы хатыннары спектакленнән өзектә күрсәттеләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.